Хәерле сәгатьтә яраткан тамашачыларым. Эфирда сер итеп кенә тапшыруы һәм аны әзерләп алып баручы мин Роза Хайруллина. Дусларым, сезгә концертлардан кызыклы репортажларын тәкъдим итүне без дәвам итәбез. Һәм бүген Яшьләр мәдәният сараенда күп санлы тамашачыларның сорауы буенча Башкортстан Республикасының атказанган артисты, үзенчәлекле мелизматикага ия булган, моңлы тавышлы, эчкерсез, саф, ягымлы, энергиялы җырчыбыз Әнвәр Нургалиевның концертында без, дуслар. Әйдәгез әле, бергәләп аның янына якынрак барыйк, әңгәмә корыйк һәм инде әлбәттә сәхнә арты тормышына да күз салабыз. Популяр җырчы Әнвәр Нургалиев тумышы белән Әлшәй районы Әүрез-Тамак авылыннан. Туган якларында мәктәпне тәмамлагач, ул Уфа сәнгать училищесына укырга керә. 1995 елда Әнвәр Нургалиев республика күләмендә уздырылган Туган тел конкурсында катнашып, лауреат исеменә лаек була. Училищены тәмамлаганнан соң җырчы укуын Загир Исмәгыйлов исемендәге Уфа дәүләт сәнгать институтында дәвам итә. Һәм параллель рәвештә 1998 елда концерт эшчәнлеге белән актив шөгыльләнә башлый. 2001 елда Әнвәр Нургалиев гамәлгә куючыларның берсе булып Ихлас моң җыр театрында эшли башлый. 2010 елда Әнвәр Мәрвәр улы үзенең проекты шәхси эшкуар Нургалиевны оештыра һәм бүгенгесе көнгә тиклем гөрләп иҗат итә. 2014 елның октябрь аенда Әнвәр Нургалиевка Башкортстанның атказанган артисты дигән мактаулы исем бирелә. Әнвәр, менә без сезнең иҗатыгыз турында, бүтән шәһәрләрдә чыгышларыгыз ничек үтә, Instagram, ВКонтакте челтәрләрендә күзәтеп барабыз һәм күп кенә тамашачылар сезгә үзләренең матур җылы сүзләрен язалар. Ә бармы араларында сезгә тискәрерәк сүзләр язганнары? Әлбәттә килеп чыга. Әйтәм бит, не может быть такого, что мин бөтен кеше яшасын. Мен әйтәм, менә бу залда да 1100 кеше, аларның да арасында берәрсенә мин шомаячакмын. Мынанда майтырга тиеши, мынанда мынауны не мынайтма, не былай басты, не былай елмайды. Әмма ләкин күбесенә шуячак. Бөтен залда да шулай, койда гына булмый. Әмма ләкин мин полагаюсь на мнение большинства. Тодар әйтә белмәйм ул сүзне. Күпчелек әйтә икән, дөрес әйтә. Аны берсе дә мин әйтмәде мнение большинства, шуңа күрә мин аларга полагаюсь. Һәрбер точкада, һәрбер залларда үзенчәлек бер нимә әйтәләр. Кемдер ихлас кына тыңлый, озактан шартлыйлар, кулчабылар әйтәләр. Мәскәү беренче җырдан алар очы күтәреп алдылар. Минем белән җырлый башладылар, мин алар беренче мәртәбә бардым, мин аларга аптырадым нык итеп. Кай бер җирдә, Шоллада мин беренче мәртәбә булдым, сольный концерт белән. Аларның беренче тыңлап утыралар. Бу яңа адәм нәрсә күрсәтә, нәрсә әйтә. Алар концертның уртасына китерелеп киттеләр бит инде. Озактан инде анда мин бик шады. Ничек мине Татарстан кабул иткән, шуны аларга барып мен яңадан дополнительный куйдым, өстәмә концерт. Анысы яңарак булды, анда да бик яхшы кабул иттеләр. Ә үзебезнең точкаларда, менә Башкортстанда инде аермасы бар, бер җирдә бер төрле шулай тыйнак кабул, кайберсендә инде алар дөбер шатыр киләләр, анда минем белән җырлап, монда инде мәшкил битәләр. Бар үзенчәлекләр. Төрле кеше бар, әйтәм, яратмаган кеше яза, но күбесе подсаднойлар яза. Язсалар. Сирәк анысыны язалар. Әнвәр нәрсә инде, менә минем яшьләр турында әйтәләр. Не, шуны бүтән алсаң былай бит инде, не аны алдың. Я ведущий шамый кемгә, я минем биючеләр шамый кемгә. Миңа иң беренче кирәк кешенең күңеле менә группада кемнәр бар. Если без ниләр белән, дөньяга карашлар белән туры килмәсә, мин ул кеше белән эшләй алмыйм, алар миндә тормыйлар да. Әле бөтенебез менә Аллага шөкер күстәмәсен, бөтенебез бер волнадабыз. И күңелләре белән матурлар.
Шуннан соң профессионализм. Буларга может профессионализм күңеле булмаска. У технар дейләр инде. Миңа технарлар кирәкме? Миңа кирәк күңеле белән. Шул. Дуслар, сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиев төркеменең алып баручысы Илдус Валиев. Яңа гына әле ул бик кызу итеп репетициясын ясады. Һәм без инде аңа ял итәргә дә әле вакыт бирмәдек, тизрәк сораулар алырга килеп җиттек. Беренчедән хәерле сәгатьтә. Илдус, хәлләрең ничек? Сәлам, хәерле кич. Хәлләр Аллага шөкер, настрой шәп. Нәрсә дип әйтим инде, Алла берсә, бик матур иттереп чыгыш ясарбыз дип уйлыйм. Ярый. Ә син Әнвәр Нургалиев төркемендә ничәнче ел эшлисең инде? Бу ел инде минем икенче ел, икенче сезон дип әйтсәк тә дөрес буладыр дип уйлыйм. Менә Аллага шөкер, бик матур гына эшләп ятабыз әле. Ниндирәк кеше ул Әнвәр Нургалиев? Әнвәр Нургалиев, ул беренчедән кем әйтмешләй, нык яхшы мужик. Икенчедән нык яхшы дус та ул, әти дә ул, ничектер нинди генә авыр вакытлар булса да, аңардан ниндидер киңәшләр бирә алабыз. Һәрвакытта дөрес юлга бастырып җибәрә. Менә белмим ни өчендер инде нык якын булып китте, нык хөрмәт итәм. Аллага шөкер, сөенәм инде бу группага ләгүме. Аның белән бергә иҗат итүме. Димәк, илһамланып, син алар белән бергә иҗат итәсең инде, шулай бит? Аллага шөкер. Ә ничек килеп эләктең соң син бу төркемгә? Ул син үзе дәштеме син, әллә үзең кастинглар үтеп, аның сынауларын үтеп эләктеңме бу төркемгә? Әллә инде кастинглар дип әйтү бик авыр, но килеп эләгүемнең сәбәбе ул мине чакырып китерде инде. Ну, башта мин берничә тапкыр запасной вариант булып аның концертларында чыгыш ясадым. Шуннан соң инде ничектер үз өстендә эшли, ул минем белән кызыксына башлады. Анан инде ничектер көннәрдән бер көнне шундый тәкъдим ясады да, мин инде шатланып кабул иттем. Шул. Ярый. Менә Илдус, син бит инде тамашачыларны үзеңнең кызыкларыңны сөйләп тә күңелләрен күрергә, көлдерергә тырышасың, әйме? Гомумән, бүгенге көндә тамашачыны көлдерү авырмы синең өчен? Бу иң авыр сорау һәм иң авыр жанрларның берсе дисәк тә дөрестер. Ни өчен дигәндә, оятсыз әйбер сөйләп кеше көлдерәсе килмәй ничектер инде хәзер. Шуңа күрә ниндидер үзебезнең телдә заманында мин әле яңа стендап жанрында эшләй башладым. Аллага шөкер, бик халык аңлый башлады, бик әйбәт кенә чыгышларымны кабул итәләр. Мин инде уйлыйм, дөрес юлдамындыр дип, но кеше көлдерүе бик авырдан түгел. Шул. Илдус, менә син сөйлисең, халык сине ничектер менә көлми, кабул итмәгән кебек синең сөйләгән сүзләрең. Менә шул вакытта сиңа авырмы күңелеңә? Авыр инде, ул бит инде төннәр буена утырылган, ул эшләнгән, иртәнге 6-га 7-гә хәтлем утырасың, нәрсәдер язасың, каяндыр нәрсәдер урлыйсың дигәндәй. Шул эшеңнең нәтиҗәсе сәхнәдә күренмәсә, бу авыр. Ну, әгәр дә халык көлмәсә инде, кайтып тагын берничә төн утырырга кирәк инде шул. Димәк, халык синең сөйләгәнеңнән күрмәсә, сиңа тагы да тырышып үз өстеңдә эшләргә дигән карар кабул итәсең син. Стимул бирә, дөресен генә әйткәндә. Сезнең каршыгызда автор башкаручы, оста баянчы Әнвәр Нургалиев төркеменең инде хәзер администратор дип әйтсәк тә була, Илнар Гилманшин. Илнар, сәлам, хәлләр ничек? Привет, әйбәт. Менә без Әнвәр абый белән гамәләшеп алдык та, әйме? Ул синең турыда шул тиклем матур җылы сүзләр әйтте, сез аның белән дуслар, ул һәрвакыт синең белән киңәшәшә, ниндидер карарлар кабул иткәндә концерт оештырулары буенча. Син оста итеп баянда уйныйсың, матур итеп җырлыйсың. Ярар, анысы безгә таныш. Ә менә бу елны сиңа беренче эш булып бит инде, яңаша эш булып администрация концертлар оештыру эш йөкләтелде. Авырмы, кыенмы районнарда эш итүләре, концертлар оештыру гомумән? Ну, дөресен әйткәндә, җаваплы эш. Концертның ничек үтәсе, аның битендә графигын төзергә. Быел бирдек 47 концерт, февраль-март айында, январь азагыннан башладык, Мәскәүдән башланып китте. И Уфадан тыш, районнарда инде үзем эшләдем. Шуңа күрә бик ответственный эш булды инде минем өчен, минем үземә бик тә ошады, әлбәттә. Ничектер вот гел движениедә танышасың, күрешүләр күп. Шуңа күрә монда сөйләшәсең, тегендә сөйләшәсең. Ну, эше катлаулы эше. Но үземә бик интересно булды. Шуңа күрә ничектер әйтәсем килә,
шундый кешеләрне Алла бирсә параллельно барсын да эшләп алып барыбыз дип ышанып калам. Бик яхшы кабул итәләр. Ничектер чыккач та шундый сәхнә кешесенә инде ул сәхнәгә чыгып баскач та үзенә ничектер вот рәхәт, җанга рәхәт. Чөнки сәхнәгә өйрәнгән кешегә ул сәхнәдә булса, тамашачы алдында гел булгач, аның ничектер күңеленә тынычлык, үзенең яраткан эше булгач инде рәхәтләнеп эшләп йөри. Шуңа күрә сәхнә кешесе, минемчә, сәхнәдә булырга тиеш инде. Халык алдында халыкка эшләргә, халыкка чыгыш ясарга, халык өчен җырлар эшләргә. Илнар, менә син концерт барышында 3 сәгатьтән артык кайбер вакытларда концертларыгыз бит инде, менә шушы баянны күтәреп уйнап басып торасың. Синең ничек аркаларың арымыймы? Син гимнастикалар эшлисеңме концертлар беткәннән соң? Концерттан соң гимнастикага хәл калмый, ул дөресен әйткәндә. Чөнки чынлап та 3 сәгать баян тотып торабыз. Ни өчен дигәндә, әгәр дә мин бу инструментны яратмасам, ул минем өчен дә авыр булыр иде. Мин баян тавышы яраткач, баянны гомумән баян моңын яраткач, шуңа күрә түзәбез, торабыз, но дөресен әйткәндә аркага нык бирә. Нык бирә, чөнки 3 сәгать ул 5 минут күтәреп торганда гына җиңел кебек. 3 сәгать басып торганда ул бит бер генә концерт түгел. Шуңа күрә но жалгыз итмәймен. Мин үзем доволен. Димәк, яраткан эшең булгач, яраткан музыкаль инструментың булгач, үзең яраткан моңларыңны син түкми чәчми халыкка рәхәтләнеп, канәгатьләнү хисләре белән бүләк итәсең, шулай бит. Дуслар, без менә монда Әнвәр Нургалиев төркеменең тавыш режиссеры Алмаз Калимуллин янына килеп утырдык, чөнки ул үзе туры бер кайда китми, ул шул тиклем җаваплы карый үзенең эшенә, менә нинди аппаратура аның каршысында. Алмаз, хәлләр ничек? Аллага шөкер, әзерләнәбез менә концертка, хәзер берничә минуттан уже башлыйбыз. Мин 10 ел эшлим аның белән, без Исклас төркеменнән башлаган идек бергә эшләргә. Таләпчән, Әнвәр Таләпчән, ул булса инде, например, звукка килгәндә, ул звук булса, ул булырга тиеш сыйфатлы, сәхнә бизәлеше, һәрбер кеше, һәрбер артист, һәрбер работник дейік, ул вакытында килергә тиеш, вакытында без гастрольгә кузгалырга тиешбез, әйтелгән сәгатьтә. Таләпчән. Әлбәттә, таләпчәнлек ул уңгай сыйфаттыр. Уңгай сыйфат бу бит тәртип дигән сүз, бездә тәртип, Аллага шөкер, группада без дус яшибез. Шулай без ничектер гастрольләр бетеп торганда инде бер-беребез белән аралашып, телефон буенча без гомумән инде бер семья шикелле яшибез, бер гаилә шикелле. Ярый. Алмаз, менә концерт барышында көтелмәгән вакыйгалар, хәлләр килеп чыкканы бар, менә тавыш белән бит инде, тагы да кабатлап әйтәбез. Бик җаваплы мәсьәлә бит инде бу. Сүнде тавыш, битте, туктады. Концерт бара, ничектер дәвам итәргә кирәк. Шундый хәлләр булганы бармы? Хәлләр булганы булды. Без менә әлегә мин хәтердә чыкмагышта без выступление вакытында прям ут сүнде, без баян белән где-то бер ярты сәгатьләп концерт бирдек. Шуннан соң утка менеп киткәч инде тагын җайга салып программаны дәвам иттек. Була, андый хәлләр була. Көтелмәгән хәлләр килеп чыга, кызганычка каршы. Мин кой вакытны ортаграгын ышкындырсам дөресендә, Алмаз минем минусовканы казада ибәрә сразу. Ул белә, ага, монда нарга булай сөйләргә ярам, җырлый башлый мин сразу. Без Алмаз белән ничә бер 12 ел бергәбез. Ул минем иң озак эшләгән минем белән. Минем дустым да ул, киңәшче дә. Мин үзем генә решение принимать итмәйм группада. Мин барысы белән коллегиально җыелышабыз, шулай итәбез, булай итәбез, менә эшләйбез. Бөтен өйдә дә алар белән киң. Иң беренче инде мин Алмаз белән, шуңа Илнар белән киңәшләш. Быелгы елны сезнең группагызда бик күп катнашучылар. Группагыз турында бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде. Быел минем төркемдә 12 кеше. Мин алдым световик айрым алдым. Шуннан видеограф алдым, бик талантлы егетләр. Шуннан соң
büyüşçüler aldım. Yaş kızlar. Alар koysa ayta, o Anvar çota niye bir ne olmadın tege. Mine alarның mine yaşlıkları bilen maturlar, günleri bilen maturlarның tertipli kızlar. Şuna göre biz bir aile bulup yürüyüz. Mine yanvardan birli bir aile şuna bik көңіллі. Аларга минем белән рәхәт, миңа алар белән рәхәт. Шуңа күрә бер волнада biz алар белән. Бер тәртип үзебезнең бер порядокта инде без. Димәк, сез үзегезнең группагыз белән бик канәгатьсез. Беренче мәртәбә мин тупладым шундый төркем, шундый группа. Күп кешеләр белән шәп карадым мин, тегеләре белән, булар белән. Алар вакытта, ул вакытка алар минем өчен тоже әйбәт. Әле булар инде, но это не совершенство, не түгел. Әле аның үзгәрешләр булачак. Ну, әле мин нык канәгатьмен алар белән. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда берсеннән-берсе чибәр сылу кызлар Регина һәм Азалия. Алар Әнвәр Нургалиев төркемендә бэк-вокалисткалар ролен башкаралар. Кызлар, хәлләрегез ничек? Менә озакламый берничә минуттан концерт башлана. Сез дулкынланасызмы? Дулкынлану хисе әлбәттә бар. Хәлләр әйбәт, әз генә дулкынланабыз әйе. Кызлар, менә сез шулай матур итеп бизәнгәнсез. Сезне профессиональ бизәндерүчеләр бизәндерәме, әллә сез үзегез шулай остарып беттегезме? Без үзебездә шулай остарып беттек. Но бүген Азалияны осталар бизәндергән, ә мин инде үзем. Ярый. Күреп торабыз, Әнвәр Нургалиев төркемендә хатын-кызларга караганда иратлар күбрәк. Кызлар, сер итеп кенә әйтегез әле, ничек ул менә берсеннән-берсе талантлы, берсеннән-берсе матур, чибәр егетләр арасында эшләве? Бик рәхәт, бик әйбәт. Алар безне яраталар. Без аларны яраткан кебек. Әйе. Һәм сез аларга костюмнарын да тәртиптә тотырга ярдәм итәсез. Шулай бит, без күреп тордык, менә тырышып сез аларның костюмнарын үтүклыйсыз, пөхтә итәсез, чиста итәсез. Бу сезнең группагызда сезгә юнәлтелгән эшме? Сезгә бирелгән эш? Әйе, үзебезнең теләгебез. Шулай ук өстәлне дә без үзебез әзерлибез. Барлык хатын-кыз эшен без үзебез башкарабыз. Без сезгә уңышлар телибез. Үзегезнең шундый матур йөзләрегез белән, җырларыгыз белән тамашачыларны куандырырга сезгә насыйп булсын. Амин, рәхмәт. Менә без ишеттек, Борай районында, Борайның үзендә сез көненә 2 тапкыр концерт куйгансыз. Мондый хәлне безнең артистларыбыз арасында гомумән ишеткән юк, күптәннән. Ничек сез моны булдырдыгыз? Күчегез, энергиягыз җиттеме? Анысы әй, анысы бик безнең өчен безгә ничектер аптырарлык хәл булды дим икән. Безнең беренче Илнар әйтте дә, Илнар инде минем администратор булып та йөреп инде. Анар абый ди, куйырга кирәк, Борайлар тагын берне сорый ди. Әйтәм, без булдыра алабызмы, сен кешеләр җыйган. Бала да инде бар. Абый ди, давай эшлик ди. Эшләп карадык. 10 минут айырма белән 5-тә башладык. 10 минут айырма эшләдек тә 8-дән башладык. Әйне тәнәфес эшләдек тә. Рәхәт, арыйсың да рәхәт итеп. Булай менә юкка чыгып бару түгел, менә рәхәт итеп арыйсың. Ну, аякта уструлар алга яшь тә бар бит инде хәзер. Шуңа күрә сизелә. Ну, Борайлар аптыратты безне инде. Ул эш китмәле халык. Булай артистлар арасында алганда, элегрәк менә ихлас вакытында эшләгәндә дә Борайда, Полташта кеше җыярга урагы. Безнең Ниядер түгел, Аллага шөкер, ул яклар әйбәт бара. Полташ, Борай, алар подъем яхшы бара. Миңа әйтәләр, я үземнекеләр әйтәләр, Әнвәр абый, нигә күп рәхмәтеңне әйтәсең ди. Я бүтән читләр әйтәләр. Әз генә ни ди, күбрәк булып китә ди. Әйтәм, ничек рәхмәт әйтмәскә? Ул бит гади авылдан чыгып, менә Әлшәйдә Раевкада концерт булды. Менә чын барлыктан шулай, шыгрым зал, кешеләр түбір шатыр, онда бик яхшы кабул итәләр. Мине генә дә үземнекеләрне дә әни белән әтине чакырдым. Апалар алып киләләр, алар, әйтәм, хәлләре булганда әниләр алып килсен. Минем әти аптырап карап утыра булай. Шандай тәгләй дәйләнә, булай дәйләнә. Әни инде ихлас карап утыра. Әти ышанып бетәлмәй. Неужели минем малайны шулай халык кабул итә икән ди. Әни әйтә, кайтып биткәнче сөйләнеп кайтты ди. Безгә анда 15 чакрым Раевкадан авылга безнең. Каралы малай дип, үзенчә куанып кайткан инде ул күңеле булып. Теге авылда бит инде син бар шул Мәрвәр малай мин. Теге әләнди, бүтән җирдә әләнди, Әнвәр килгән диләр. Авылда шул Мәрвәр малай шул аның не юганда, шуңа күрә шундый кызыклар бар. Татарстан тамашачысы, алар бит инде безнекеннән әйтеп үттегез, аерылып тора. Аерылалар. Алар сыныйлар бит инде, алар. Сыныйлар, әлбәттә, Казан белән Чаллы да аерыла. Мин Казан якларында бик еш концерт куйганым юк, менә соңгы вакыт артистлар белән сөйләшәбез иде. Элегрәк мин баргаладым.
сәхнәгә чыгам, менә Гүзәлиянең концертына чакырган бит инде, анда баргаладым мин. Мин не чыгып кергәнемне дә аңламадым, алар булай гына. Алар да аңламадылар не минем чыкканымны. Шуны әйтәм да, быелсы менә Болгар радиосы чакырды, мин Барслар чакырды. И алар минем белән кушылып җырлагач, шу халык җылы кабул иттеләр, мин аптырадым. Нәрсәдән булай булганын мин барсын да әле аңлап бетә алмыйм. И артистлар да әйтә бит, Татарстанда тамашачы теге карасы түгел, ничек әйтим икән. Сойланышып, сойланып кына алар калкышлар әйтәләр. Мин үземә аларны ачтым, бөтенләй икенче якта. Бу алар миңа калса, мин хәзер аларның фикерләре белән киңәшләшә алмыйм. Менә әйтсәләр, анда халык нирәк дисәләр, мин ышанмыйм. Менә Ташалда да күрдем, Казанда да миңа ышандылар алар. Кабул итәләр. Алар белән шул волнаны гына табырга кирәк. Менә тамашачы сөюе, бигрәк тә хатын-кызларның сезгә булган җылы мәхәббәтле карашлары, мөнәсәбәтләренә килгәндә, чынлап та сезгә үзенчәлекле бүләкләр дә бүләк итәләр концертларда кызлар, хатын-кызлар әйме. Гаиләгезгә, бу тормыш иптәшегезгә ниндирәк йогынтылар ясый? Көнләшү хисләре уянганы юкмы гаиләгездә? Бәлки беренче вакытларда булгандыр да, әзрәк. Нигә, мактаган кебек буладыр инде үземнең иптәшемне, ул акыллы бит мин. Кай вакытны ул салда булала, кай вакытны ул иң беренче киңәшләрне миңа бирә гаиләм. Ирина бирә миңа иптәшем. Шуннан соң кызым, шуннан малай пишәт куя. Әти, бу синеке түгел, бу ничек дип. Ул ниләргә, ул аңлый, ул бит хатын-кыз мине яраткач та мине ират буларак алар, миңа калса ират була дип гашык булу түгел. Алар минем иҗатка гашыклар. Минем җырга гашыклар алар. Бәлки мин аларның тормышы турында җырлыймдыр. Мәхәббәте яисә берәр кайгысы, я берәр шатлыгы турында. Алар үзләренә шул яктан кабул итә алар. Мин шулай дип уйлыйм. И миңа калса, минем Иринам да шулай дип уйлыйдыр диясем килә. Сез үзегезнең әтиегез белән горурланасызмы? Аның иҗатын яратасызмы? Безусловно, конечно. Очень гордимся им. Словами это очень сложно передать. Абсолютно все друзья не верят, что у меня отец такой. Вот, это очень сложно передать словами. Вот, все здесь. Синең әтиең бик матур иштәлекле кызыма дигән җырны башкара һәм син аның янәшәсендә матур итеп биисең. Әйтәләр рәхим итеп, нинди хисләр кичерәсең син бу мизгелләрне тойганда? Мин даже иногда, елап та җибәрәм, как-то, бик вот как-то, очень приятно мне танцевать перед ним, расслабленно так сразу. Менә синең әтиең әйтте, минем кызым миңа киңәш ди, киемнәр сайлаганда да, стиль сайлаганда да миңа киңәшләр бирә ди. Син чынлап та шулай аңа кайдандыр үзең журналлар укып, ниндидер менә телевизордан заманча тапшырулар карап өйрәнәсең аңа. Ничек дөрес киңәшләр бирә аласың син аңа? Телевизордан караймын и шулай әйтәм ничек киенергә. Сез ничек уйлыйсыз, менә сезнең әниегезгә шундый иҗади кешенең тормыш иптәше булырга авырмы? Да, очень тяжело. Это нужно быть очень сильной женщиной, чтобы вот такой муж такого иметь. Контролировать все, собирать его. Беренче тапкыр дип әйтсәм дә ялгыш булмас, сезнең кызыгыз сезнең концертыгызда чыгыш ясый. Шулай бит? Беренче түгел, ул минем белән чыкты, беренче мәртәбә җырлады. Бер 4-5 ел элек. Без аның белән урысча Калина Красная җырлады ул минем белән. Җырларга ярата, ул әле ниядер килеп чыкмый аны. Әзрәк бәлки шундый вакыттадыр, бәлки ул җырлый да башлады. Биюгә ул бирелә инде. Менә тегесендә ни бик яраталар, ул сәхнәгә чыкса, ул бөтен дөньясын онытып, ушып йөри сәхнәдә. Ул аның үзенә киң. Инәсеннән киләдер. Мин үзем нәби белмим. Ул җырлый алмый әлегә. Минем аның кырда булуы, ул минем ничек әйтәм, ул минем йөрәгем дим икән. Менә минем кызым Гөлмөнда. Улым ул минем трек дим икән. Минем фамилиямның не, анарда минем улыма минем караш чын егеткә каран кебек. Кызга, кызга кебек. Ул матурлык, улым көч, ирлек, аларга шулай. Алар икесе дә минем молодецлар. Без инде февраль аенда узган концертларыгызны карадык һәм беләбез, икенче бүлектә Әнвәр үзенең кызы белән
үзе кызлар турында бик матур йөрәкләргә үтеп керер дә шундый мәгънәле, эчтәлекле җыр җырлый, ә кызы аның янәшәсендә биеп йөри. Үзегез менә шушы сәхнәдә, шушы чыгыш вакытында нинди хисләр кичерәсез? Ул бит әле җырның сүзләре дә шундый, менә йөрәкләргә үтеп керердәй. Менә бөтен нәрсәнең балачагы күз алдында, киләчәге шуннан менә күз алдына китерәм. Мин менә кайбер дусларым туйларында булганда, ничек менә алар кызларын кияүгә биргәндә, мин шунлап күз алдына китерәм кызымны. Концертлардан соң арыгач менә ничек итеп ял итеп, ничек итеп чистарынасыз шушы тискәре энергиялардан? Була бит инде алар кызганычка каршы. Мунча керергә куркам, чөнки салкын дия. Мунча керергә кирәк желательно. Мин юынам. Бисмиллахны әйтәм, мишәгәр алдына бисмиллахны әйтәм. Зур гастрольләр алдыннан мин мәчеткә керәм. Бисмиллахны укытам, хәнә хәзер минем ислам хәзрәт килә хәзер менә сәгать менә хәзер саат 6-га килеп җитәм диде. Хәзер укынып, хайыр биреп мин шулай башым. Концерттан соң юынам. Биш кулакларын, җилкәләрне, кулларны биш юып чыгам. Бисмиллахны әйтеп. Шулай мин чыгар алдыннан бөтен үземне бөтен дөньяны Ходаем сиңа тапшырам дип шулай чыгып китәм. Та мин Йолдыз мен чыгып киттем, мин сезне аударам анда. Бөтенегез анда юк. Бисмилла дисәң, ничек була шулай була. И берәрне килеп чыкса да мин шулай булырга язган дим. Теге артык элек булса мин борчылыр идем. Эх, ниесең шулай, ние моналай икән. Кандай нәрсәдән мин китергә тырышам. Костюмнарыгыз бик күп төрле. Беренче тапкыр шулай беренче костюм киеп чыга торган тамашагыз быел белүемчә шулай бит. Мин кыйбат булдылармы, кайларга тектердегез, нинди хакларга барып төштеләр? Хаклары сер. Аны кайберен бергә гаиләм белән уйлап, шуна менә Изольда, ул менә булышып инде. Мин 4 выход эшлидерим. Элегрәк 3 эшлидерим. Күбрәк кунаклар җырлыйдыр. Хәзер 6 выход. Уртача һәрбер выходта 4 җырлыйм. Кайда 3, кайда 5, кайда 6 да. Уртача килеп чыга 4 җыр. Быел җәйкенә мин тотынам костюмнар турында эшләргә, кешеләр белән әле Москвада да сөйләштек. Уже бер икенче образлар булдырырга. Үзебезнең гадилектән, татарлыктан китмәскә. Әллә нәрсә гейләр, минем яшьтә андай нәрсә бармый да. Вот Аллаһ әйтсә, костюм кирәк, җырчы, любой җырчыга, һәрбер җырчыга кирәк костюм. Менә алсак менә Фәдис Ганиевны бик матур киенә. Аның яшендә бәлки костюмына да киеп чыгара. Ну, бердән яшь күренә, икенчедән бик профессиональ нигә карый сәхнәгә. Дусларым, концерт башланырга берничә минут кына калып килә, шуңа күрә инде без Әнвәрне җибәрәбез, аңа киенергә, әзерләнергә кирәк һәм инде чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Рәхмәт. Мин дә сиңа җавап әйтәсем килә, зур рәхмәт сиңа, Роза. Аш әңгәмәне оештырган өчен күптән мине сөйләшәсе килгәне. Туган телгә рәхмәт, чөнки мине беренче мәртәбә дисәң дә зәңгәр экраннарга чыгарды туган тел. Кеше мине күбрәк күрә башлады туган теле, шуңа күрә туган телгә мин гөл бергә ничек әле яшәү бергә, гомергә дип җырлыйдан җырда. Рәхмәтлемен. Матур каналыбыз безнең халкыбызга безне белән таныштырган өчен рәхмәтлемен. Азат Галиновичка рәхмәт. Башкортстан атказанган артисты Әнвәр Нургалиевның концерты кызганнан-кыза бара. Һәм инде әлбәттә ул үзенең Уфада уздырылган концертларына һәр вакыт Татарстаннан берәр йолдызны чакыра. Бу юлысы ул популяр алып баручы, җырчы Иркәне чакырган. Иркә, сәлам, хәерле сәгатьтә, хәерле кичләр сиңа. Ничек сиңа бүгенге Уфа тамашасы? Бүген искиткеч тамашачы һәр вакыттагы шаинде. Безнең Уфада бит инде беренче тапкыр гына түгел, ничә еллар буена килеп йөрибез. Яш вакытта да, әле без бик популяр булмаган вакытта да Уфа тамашачысы теге истән карамыйдыр безгә. Һәр вакыт яшьләр дип теге кимсетмәде. Ул вакытта да әйбәт безне каршы алды. Хәзер дә әйбәт каршы ала. Әйт әле, менә шушындый сорауга җавапны ничек уйлыйсың син? Бүгенге көндә яшь талантларга Башкортстандамы, әллә Татарстандамы күтәрелергә җиңелрәк? Әйтеп булмыйм да аны. Тамашачыны гомумән бер кайчан да беркем дә аңлый алмады. Менә син бер дә уйламаган хит булыр дип уйламаган җырларны да алар күтәреп алып хит ясыйлар. Шулай ук җырчыга да кагыла. Әлбәттә, ират җырчыларга күпкә җиңелрәк. Эстрада Татарстанда да, Башкортстанда да ират кешегә күпкә җиңелрәк халык җыярга, эшләргә гомумән. Серен белмим мин моның. Ярый. Иркә, менә бүгенгесе тамашага Әнвәр Нургалиев сине үзе дәштеме, әллә инде син үзең теләк белгердеңме? Әйдә килеп кит әле минем сольный концертыма кунак буларак дип битем.
без проблем. Акча турында да сүз булмады. Просто менә аның гади булганы өчен, шул халык матур җырлар иҗат итеп җырлаганы өчен хөрмәт итеп килдем. Мин өметләнеп калам. Мин дә аны шулай 7 октябрь көне Unix концертлар залына чакырып калам. Ия тиклем озатулар, яшьлегенә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басалар әле, яшьлегенә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басалар әле. Әнвәр Нургалиев безнең яраткан җырчыбыз. Безгә аның җырлары бик нык иттереп ошый. Алдагы юлларында гел шулай җырлап торсын, җырлары чыгып торсын. Күптәннән көтеп алган концерты. Әнвәр Нургалиевны бик яратабыз. Рәхмәт аңарга җырлары өчен. Концерт бигрәк матур ошады. Әнвәр Нургалиевны кушый безгә. Менә яңа гына булган, әле Аллага шөкер тагын килдек. Концертлар тагын булса, Алла берсе тагын киләбез. Bütün kişiye her vakit şulay özünün matur җырларын җиткерсен diye her vakit şulay sahnede mülayim bulup, muңлы bulup bizni şatlandırsın idi. Sen sağ olsun, яңа җырлар белән безне шатландырсын. Кадерле дуслар, шуның белән Әнвәр Нургалиевның концерты тамам. Үзегез күреп торасыз, концерт бетүенә карамастан әле аның тамашачылары аның янәшәсендә басып торалар, автограф алалар, фотога төшәләр. Менә шундый ул үз көче, үз моңнары белән халык мәхәббәтен яулаган популяр җырчы Башкортстанның ат казанган артисты Әнвәр Нургалиев.